Жыршы малай жыр шығарған, бағышлап әнисіне, Құяш ғымыры тілейм мен, әнейім сиңа, әнейім сиңа. Құяш ғымыры тілейм мен, әнейім сиңа, әнейім сиңа. Әйе, бұл бала нәқ шулай жырлаған болыр иде. Әнисе де улына жырларын ғазиз ана тілінде үйреткен болыр иде. Әмма олар тарихи ватаннары Татарстаннан бик еракта, Сибир якларында, башка милләтләр арасында рус тілінде жырлар үйрәнеп яшиләр. Что это нежность и наша дружба, ты не больше, чем любовь, ведь ты лишь счастье, и моя любовь хочу делить. Давай тебя, давай пожмем друг другу руки, и когда-нибудь на долгие года. Давай пожмем друг другу руки, и когда-нибудь на долгие года. Изольда ханым тәпиріп кетуге жырлый башлаган улына гитарада уйнап жырлар иретә. Бу 1980 елларның ахыры. Радио, телевидениедан фақат рус жырлары ишетеп, рус телендә сөйләшеп, татар жырларын ишетмичә яшәгән 5 яшьлек җырчы малай шул заман хитларын рус телендә менә булайрак сибә. Зачем вы красиво любите? Ромашки спрятали, поникли людики. Вода холодная, в реке рябит. Вы, девушки, красиво любите, непостоянная у них любовь. Зачем вы, девушки, красиво любите, непостоянная у них любовь? Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, но не встретимся никак. Эх, моя, станет зима, эх, моря туман, сядь берут у казака, ну а пока гуляй пока. Жыр, мәңгілік тема мәхәббәт турында. Бүгінгі сөзде әлбәттә шул хакта барачак. Мәхәббәтнең дәвамы. Мәхәббәтіңні көтәм. Васим Әхмәтшин музыкасы, Нәҗип Мәдияров сүзләре. Сәхнәдә бөтен Россия конкурслар лауреаты, Татар моңы халыкара яшь башкаручылар конкурсы лауреаты, Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясы студенты Ярамир! Моңлыки булсаң, мин җырың булар идем. Хисләреңә җылы өстәп, ян биреп торар идем. Мәхәббәт уты синнән дә миңа үрләсән иде. Йөрәкләр бездә ул ут бергә дөрләсән иде, бергә дөрләсән иде. Мәхәббәт уты синнән дә миңа үрләсән иде. Йөрәкләр бездә ул ут бергә дөрләсән иде, бергә дөрләсән иде. Син чәчкә, мин бакча булсам, гөлдә йөз күрер идем. Ағаның әккешәй түше икәнне аңлар идең. Синең мәхәббәтең гендә миңа үрләвен көтәм. Йөрәкләр бездә оның бергә дөрләп
бригадирларын күтем. Сен шешмә, мин илеш булсам, ушылып бағар иде. Ағымыны күшейтуші икәнне аңлар иде. Синең мәхәббәтеңдә миңа үрләвен көтәм. Йөрәкләр бездә оның бригадирларын көтәм. Бригадирларын көтәм. Синең мәхәббәтеңдә миңа үрләвен көтәм. Йөрәкләр бездә оның бригадирларын көтәм. Бригадирларын көтәм. Мәхәббәт синнән дә миңа үрләсен иде. Йөрәкләр бездә ут бригадирләсен иде. Бригадирләсен иде. Синең мәхәббәтеңдә миңа үрләвен көтәм. Йөрәкләр бездә оның бригадирларын көтәм. Бригадирларын көтәм. Мәхәббәтеңдә көтәм. Татар моңы конкурсы лауреаты Ярамир. Milli milyonlar сибелгәннәр төбәк, ни көтәләр, ни уйлыйлар туган якка күзне төбәп. Яз кайтмаса көз кайтырбыз, үтә гомер көтми еллар. Үзелеп бетсә милли кыллар, кемнәр килер, кемнәр елар. Milli миллионнар шәшелгәннәр давыл җилгә, яз кайтмаса көз кайтырбыз, бер кайтырбыз туган илгә. Татар халык җыры шахта. Баяннарда Татарстанның халык артисты Фәрит Хатипов һәм Татар моңы конкурсы лауреаты Наил Сәгъдиев. Һәм әлбәттә кичәмезнең сәбәпчесе Ярамир.
сорғайсам, биік сорғайсам, ишләрмін. Agar seni bik soğansam, yüreğim tırmasa şol soğularım çiften olsa çok ırtırmın dan başka. Sorularım çiften olsa çok ırtırmın dan başka. Татар халык җыры Рәйхан. Oğlum
Ләбиб Айтуганов көйе Рәшид Гарипов сүзләре. Безнең күңелләр. Yazlar kilidi çiçeklerge jirdi kumdeler aman şulay bir kurerge zarlık yaşarım iken bizning ko'ngillar aman şulay bir ko'rerga zorg'ib yasharım iken bizning uçup varır idim minem kular kanat tügeller şu yoklarga kışlar ütken sayın Ник толып найкен көңелләр Шу якларга кышылар үткән сайын Ник толып найкен Yaşarım iken bizning ko'ngillar Şu yoklarga kışlar ütken sayın Ник толып найкен көңелләр Ник толып найкен
Яшь талантлы җырчыбыз Ярамир. Дөньяда бер шибәрлегең, син үзең дә беләсеңдер. Шуңа да син күзләреңнән йылдыз чәчеп көләсеңдер, шәрык кызы. Сине мактап күп җырланса, барыбер син түзәсеңдер. Кайсы гөлгә тиңлим сине, бар гөлләрдән гүзәлсеңдер, шәрык кызы. Güzellikкә сокланудан яктыра жан күрәсеңдер. Күңелләрне күңелләргә шилтәр итеп үрәсеңдер, шәрык кызы.
Безнең Ярамир менә 2нче ел Татарстанда белем ала, иҗади дуслар таба, алар белән сәхнәдәш булып яши. Бүген Ярамирның җаваплы көнендә катлаулы имтиханын бергә тапшырык дип иҗатташы шибәр кызыбыз Рафина Ганиуллина килде. Рөстәм Вәлиев ки Гөлшат Зайнашева сүзләре су буенда тал бөгелә. Алкышлар белән каршы алыйк әле дуслар, сәхнәдә Рафина Ганиуллина. Kollar büdülgen üşünde uzak üzüleyken Su boyanında dal bügüle Bigirek neşke dal iken Su boyanında dal bügüle Bigirek neşke dal iken Dallar bulup bügülsek de Tuğan ilde bal iken Dallar bulup bügülsek de Tuğan ilde bal iken Dal bügüle suğa suzıp yaprağın Suğa suzıp yaprağın Kirpigime sürmeydim Tuğan jirnen tufrağın Kirpigime sürmeydim Tuğan jirne toprağım Su boyanında dal bügüle Ekirin isken jilgede Su boyanında dal bügüle Ekirin isken jilgede Dallar üzgen öz ilimine Alışmam bir ilgede Dallar üzgen öz ilimine Alışmam bir ilgede Alışmam bir ilgede Alışmam bir ilgede Dallar bulup bөгülsen de Tuğan ilde kal iken Hayırlı kişiler, şundan da Ярамир için bugün big zor beyram hem gumumen min аңа ижатында, тұрмышында бары тик уңышлар гына теләп каласым килә. Һәм аңа иң мөһиме берсеннән берсе матур җырлар теләп калам. Безнең күңелләрдә, халык күңелендә
калдырлык итеп. Алдагы жырым Аскар Усманов музыкасы Венера Махмутова сүзләренә үтте инде. Күңелемдә яшеренгән хисләремне сизмиләр, гомеремне кая куярга да белми йөргән мизгелләр. Үтте инде сине яратмаска өйрәндем, сүнде инде йөрәгемдә булган хисләрем, сулды инде мәхәббәтнең алсу гөлләре, бетте инде бәхетле без тулы көннәре. Караңгылык шулгап алган йолдыз айсыз төннәрем, газапларга бик күп салсалар да сине көткән көннәрем. Үтте инде сине яратмаска өйрәндем, сүнде инде йөрәгемдә булган хисләрем, сулды инде мәхәббәтнең алсу гөлләре, бетте инде бәхетле без тулы көннәре. Башка берәү өчен түгел, жанда булган назларым, кабатланып бүтән килмәсә дә син очраган язларым. Үтте инде сине яратмаска өйрәндем, сүнде инде йөрәгемдә булган хисләрем, сулды инде мәхәббәтнең алсу гөлләре, бетте инде бәхетле без тулы көннәре. Үтте инде сине яратмаска өйрәндем, сүнде инде йөрәгемдә булган хисләрем, сулды инде мәхәббәтнең алсу гөлләре, бетте инде бәхетле без тулы көннәре. Бетте инде бәхетле без тулы көннәре. Ничә еллар инде тоташ яра, тоташ әрнү яна җаннарда. Куеп яуган яңгырларда, урап яуган карларда юалмас кебек юшкыннарын, күмә алмас кебек эзләрен. Табармын дип бәлки шифа сихәт, агым сулар җырын эзләдем. Аккан сулар кебек сафланырга, иретшәле моңлы инешем, тигезләше уйлар сикәлтәсен, көйгә салчы йөрәк тибешен. Сара Садыкова музыкасы, Гөлшат Зайнашева сүзләре. Идел суы ага торыр. Җыр бөек җырчы Хәйдәр Бигичев истәлегенә багышлана. Сәхнәдә яраткан яшь җырчыбыз Ярамир. İder suya
килсе душман идел суға бота тұрыр идел суға тұрыр yorularına koğatırır iyilik işten irye gittiler canı dostlarım toba durur canı dostlarım toba тұрыр. Уникаль тавыш иясе Ярамир. Қадірлі достар, сіз инде ихтибар еткенсіздер бүгінгі концертіміз бүйік жыршы Илхам Шакировның Әлимә хат жыры белән башланып китте. Мұның сәбәбі концертіміздің программасы әнкәйләргә дип исемләнгән. Ватан һәм әни әлбәттә бер була. Ярамир үзенең иң беренче зур чыгышын бүгенге кичәне әнисе Изольдага һәм әлбәттә инде барлык әнкәйләргә дә багышлый. Әфәрин, Ярамир. Хәтта Коръәндә дә язылган бит. Җәннәт аналарның аяк астында. Кірфігіңнен яш кипмәгән, таңнарда уты яна, тик әнкәй сағынып көтә, барысын әнкәй гафу итә, біз әнкәйгә гел бала, мәңге біз аңа бала. Хөрмәтле Ярамир, сүз сиңа, рәхим ит. Хәерле кич, кадерле дуслар. Рәхмәт сезгә, кайнар алкышларыгызга. Ул миңа бик аванс булып барачак. Әмма ләкин миңа ул бик дәрәҗәсе зур. Мин нәрсә әйтәсе килә. Бүген бу залда минем туганнарым, әтием, әнием, сеңелем Курган өлкәсеннән бүген килеп җиттеләр поезд белән. Шуңа да мин бу сәхнәгә үземнең әниемне чакырасым килә. Әни. Әнием, менә мин бәләкәй чакта мен син белән җырлаганда утыр инде, утыр. Рәхәтләнеп утыр, әни. Рәхәтләнеп утыр. Бәләкәй чакта син белән җырлаганда рәхмәт сиңа менә мине шулай җырлар өйрәткән өчен. Рус җыр булса да ничего страшного. Менә мин зур үскәч, Аллага шөкер, үзем менә Казанга киләсе килде, әмма үземне Тотар дине, тотарлыкка бирәсе килде. Тотар булыйм диергә килдем. Шуңа мин бәләкәй чактан үземә шуңа хыял бар иде. Зур артист булып китсәм, әмма ләкин зур булмасам да, беренче атламалары эшли башлагач, сине сәхнәгә менеп, мен шулай күрә идем мин сине. Үземә күз алдымда.
Хәзер, хөрмәтле дуслар, бу җырны әни мин сиңа багышлыйм. Һәм бүтән әниләргә, бүтән әнкәйләргә дөньядагы багышлыйм. Исәнлек, саулык, сау сәламәтлек Алла Тәгалә сезгә бирсен. Балаларыгыз имин йөрсеннәр. Читтә йөргән балаларыгыз һәр вакыт сезгә шалтыратып торсыннар. Сезнең яныгызга кайтарга һәр вакыт тырышсыннар. Рафис Габделганиев иҗат иткән җыр әнкәйләргә. Tәрәзәдән күзен алмыян кәй, күптән инде кояш батса да, әнкәйләргә һаман да без бала, башларны шул чәчләр басса да. Яшьләр самый хакында, исән чакта белик кадерләрен, без бурычлы алар каршында. Күңелләре әнкәйләрнең ташымаган сөйгән барсы да, тормыш борчуларын кичергәндә, сабырлыгы җиткән барсына. Моңгайларда күпме җыерчыклар, күпме яшьләр самый хакында, әткәй әйткән иде бала бәхте, әнкәйләрнең аяк астында. Теләкләре изге әнкәйләрнең балаларга йөргән юлларда, ана күңле һаман балаларда, баланыкы йөри далада. Көтәтик аналар, исән-имин булсын балалар. Балам кайтты дип шатланалар, ялгыз калгач дип яналар. Гомер буе көтәтик аналар, исән-имин булсын балалар. Гомер буе көтәтик аналар, исән
yursin bolalar, iselgene yursin bolalar. Her vakitine sırta kelgіз ola берсі. Утырмагыз урындыкка, гармунчылар утырсын. Бүгілі сығла гармун уйны ул нишік ұнытылсын. Уйна тальян гармуныңны тілләрілі батмасын. Уят үзәкләрін үзіп, қызлар йоқлап ятмасын. Қадірлі достар, сізнің үшін татар халық күйләріне тізме. Тальян гармунда татар мұңы конкурсы лауреаты Наил Сәғдиев. гармунчы, баянчы Наил Сәғдиев. Жолдашай выступать әбет біздің. Бұл бипитар юққа төгіл достар. Мен бит Қозанда әдәби тілі білен сөйлерге керек матур етіп. Өзімнің онда көрген үлкінің диалекті білен цықты, мәшәк, сәрдәк дейліге ұрамай. Шуңа көрдігіздер камераға yozdыралар, камераға yozым бара шуңа айтып, ол бит дискларына кіртіп жерге, телевиденияға мен сықтық, мықтық дейірге ұрамай. Шуңа енді пипитердан ғана енді оқиым. Қадірлі достар, қазір мен сізге бұрынғы татар халық жерін бардым урманғаны жерілсім келе.
Аз гына тарих. Мин Казанга бүтін дөнья яшьләр форумына килгәч, аның белән таныштым. Ул яшьләр форумының Орчада узган Сабантуйның баш режиссеры иде. Беренче хат күрүем шунда булды. Ул да минем тавышымны шунда ишетте. Бүгенге кичәсенең төп гаепчесе, мине тынгысыз иҗатка этеп кертүче, татар халык җырларының патшасы, минем хөрмәт иткән кешем, минем беренче укытучым, остазым шушы залда. Мин бик дулкынланам, чөнки ул бик Мин бик дулкынланам. Чөнки ул бик таләпчән үзенә дә һәм шәкертләренә дә. Чөнки тәҗрибә аз, репертуар юк, ә ул катлаулы җырлар җырлауга куша. Шуңа мин озак бу концертка каршы тардым. Ә ул мәҗбүр итте сезнең каршыгызга чыгарга. Син бу тавышың белән профессионал сәхнәгә басарга тиеш. Син килмәсәң, ул урынга жүн тавышлар киләчәк, диде. Һәм мин сезнең каршыгызда. Мин аның җырлавын, тавышын бик яратам. Сезнең алкышларыгыздан да мин аңлармын, ничек сез аны яратасыз. Рәхим итегез, сәхнәгә Татарстанның халык артистын Фердинанд Салаховны чакырам. Фирдәвый, менә мин сезне болай чакырдым. Әмма менә 2 ел була, Алла бирсә, мин Казанда булганыма. 2 ел була без сез белән танышканга, сез белән эшләгәнгә. Сез мине өйрәтә башладыгыз катлаулы татар халык җырларына. Мин беренче бер дә татар халык җырларының кеше түгел. Әмма ләкин менә хәзер мин алар татар халык җырсыз яшәй алмыйм. Мин аларны бик яратам. Сез әйтмешле, минем академический тавыш булса да, татар халыкны җырларны җырласым килә. Менә хәзер сезне чакырдым, әнинең каршына утырып, сезне мине шул сәхнәдә экзаменатор кебек карарга. Нәрсәгә өйрәнгәнмен икән мин, өйрәнгәнмен икән мин. Әйе, хәзер дә мине дөреслекләп булды. Нәрсәгә өйрәнгәнмен икән мин, ничек җырлыйм. Рәхим итегез, Фирдәвый, рәхим итегез. Иң беренче Фирдәвый өйрәткән җыр бардым урманга.
урманға соңға қоладым қуатларын уздымла үш отла қуатларын уздымла үш отла Құдай қошып қауыша қолсам отырып елар идімлә құшақлап отырып елар идімлә құшақлап отырып елар Міне достар, мындай жырларға алынған жыршыларны, мындай жырларны жырлаған жыршыларны, тамашашыға шушы өзіміздің милли жырларыбызны алып шыққан жыршыларыбызны біз сақларға тиішбіз, біз өстірерге тиішбіз. Біз профессионал алдар гүлдірлерін жырлап жүрушілер бик көп алар. Алар бүгін бар, ертеге жоқ, әмі ләкин біз әлі милләт болып яшәргә тиішбіз. Ярамир сиңа яшел ут, бүтін мөмкинчелекләрең бар. Халыкның тамашачының бу алкышы сиңа аванс, эшләргә дә эшләргә, җырларга да җырларга, үзеңне сакла, сине Ходай сакласын. Ярамирның кумиры Бөек Хайдар Бигичев репертуарыннан Жан ярсуы жыры. Сафиян Ибрахимов күйі, Мансур Шихапов сүзләре. Çişmelikte yazan bikte monsu, Tireklikte sayrıy taşı. Soğnup yelarsın mı solğanda, Şağlıp gitse gövdem boldışı, Şağlıp gitse gövdem boldışı. Toşkın bulup okan hislerine, Soğuş olup kilse kor sular. İrnim temin iske olarsın mı? Canım susağında yor suda, Canım susağında yor
суда. Düşlerine toy günler kerse, yüreğinde kalsın sergular. Yazgı tonda sular sibersen mi? Şatıp çıksa canım gül bular. Şatıp çıksa canım gül bular. Tolar şalı kızınıza kırıza, yoluz yürsen küller bu yanda. Kabul edersen mi bu jaranını? Jar jırlasam senin turanda. Jar jırlasam senin turanda. Berge şoklu iske olarsın mı? Jar jırlasam senin turanda. Jar jırlasam senin turanda. Jır jırlasam senin Татар халкының зур өметләр баглаган җырчысы Ярамир. Ярамирның өр яңа җыры Ләйсән Юнысова сүзләре Жан сөйгәнем гөл сине. Hey! Hop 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 hey! Seyiklimnin ismi Güllü Gülsine. Hislerimden isterdim uyum gelsin de. Gelip gitsen yanıma yoktur günüm. Orun tapmayım canıma gelsine kötü. Gelip gitsen yanıma yoktur günüm. Orun tapmayım canıma gelsine kötü. Bulutlarının ağışı elbiden yokta. Bulmağına kavuşup kötemen yukka. Yondırma tilmirtme güllü gülsine. Yondırmala kıydirme gülüple minne. Yondırma tilmirtme güllü gülsine. Yondırma kıydirme gülüple minne.
Көксізленме маттурым, сарғайтмай езіні. Кетсем сені қолдырып, табармын езіні. Сағынырсың, суларсың, гүлі сені. Өзің сары боларсың, сөйдесіне. Сағынырсың, суларсың, гүлі сені. Өзің сары боларсың, сөйдесіне. Azap çektim jitterlik, gül sinne. Bilmirem cevap kötü, sevgelim sinne. Şimdi tamam isterim, güller isimden. Gül sinem, çıkma isimden. Şimdi tamam isterim, güller isimden. Gül sinem, çıkma isimden. Gül sinem, çıkma isimden. Gül sinem, çıkma isimden. Казансу буйлары туғайында сайрый бір тургай, бірге яшәүләре бик күңелле, әмма айрылышу бик яман. Без аерылышырга уйламыйбыз да, бары бит берничә минутка тәнәфескә генә чыгып керәбез. 15-20 минуттан сезне биредә көтәбез. Шәйләрегез тәмле булсын, хөрмәтле тамашачылар. Сәнгать туфрагыннан калкып чыккан умырзая бит син акыллым. Сәхнә өчен үскән зифа гәүдәң, янар күзләр, тапкыр сүзләреңне, синең җырларыңны сагындым. Яромирның Татарстанга килгәч иң беренче гастрольләре Апас районыннан башланып китә. Бүгенге залда бик күп тамашачылар апаслылар. Хәзер сәхнәгә чыгачак иң яшь җырчыбыз да шул төбәктән. Минем иҗатыма хәер-фатиха биргән Апас ягына мин шиксез рәхмәтлемен ди Яромир. Рәхмәт йөзеннән сәхнәгә үзе белән Ралина Шәмсетдинованы да алып килде. Лилия Шәймиева сүзләре, Җәүдәт Гыйльманов көе үзең барында аңларсың. Кадерле дуслар, сездән кайнар алкышлар, сәхнәдә Ралина Шәмсетдинова. Үзең барында аңларсың, карасаң күзләремә. Матур сүзләр, кайнар хисләр, тик синең өчен генә. Матур сүзләр, кайнар хисләр, тик синең өчен
Апас кызы Ралина Шәмсетдинова. Гадәттә, концерт программаларына спонсорлар исемлеген атыйлар. Бүген дә әнкәйләргә дип исемләгән концерт программасының спонсорларын игълан итәсебез килә. Алкышлар. Ул Татармы конкурсы лауреаты, Казан дәүләт консерватория студенты Ярамир. Кадерле дуслар, бу бер дә шаяру түгел. Залда Ярдәм мәчетеннән 40 начар күрүче яки бөтенләй күрмәүче тамашачы утыра. Ярамир үзенең беренче концертына 18 мең сумлык иганәчелек күрсәтте. Әфәрин, Ярамир! Бәлки Ярамирның менә бу изгелеген сәхнәбез йолдызлары да үрнәк итеп алырлар әле киләчәктә. Шулай бит? Алла боерса. Мәктәп елларында Ярамир Британия җырчысы Фредди Меркьюриның язмаларын тыңлап, аның репертуарыннан җырлар өйрәнеп, яшьләргә хас мавыгы белән чит ир җырлары белән дә кызыксына. Хәзер инде аның табынган җырчылары Илһам Шакиров, Хәйдәр Бигичев, Фердинанд Салахов. Әмма шулай да ул бүген безгә күчнәшкә Меркьюриның репертуарыннан бер җыр алып килгән. Җырның исеме Show Must Go On, ягъни тамаша дәвам итә. Сәхнәдә Ярамир Меркьюри. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain. In the pantomime, all night. Does anybody want to take it anymore? Show must go on. Show must go on. Yeah, yeah. Inside my heart is breaking. My makeup may be breaking, but my smile still stays on. What are the heavens? I leave it all to chance. Another chaotic, another afraid romance. On and on. Does anybody know what we are living for? I guess I'm learning. I must be woman now. I saw it turning. Runs the corner now. Outside the door breaking. But inside is the dark. I make it couldn't free. Show must go on. The show must go on. Yeah, yeah. Ooh, inside my heart is breaking. My makeup may be breaking, but my smile still stays on. My soul is painted like a piece of butterflies. Fairies of yesterday will go but never die. I can fly, my friend. Show must go on. Yeah. Show must go on. I think it's very green. I never give in. Oh, this is a show.
Бэк-вокалда Руслан һәм Стефания. Гитарада Альмир Абрашитов. Һәм дә Яромир Меркурий. Сәхнәдә кабаттан шәрык гүзәле. Бу тылсымлы биюнең исеме Tribal дип атала. Хөрмәтле дуслар, каршы алыгыз Эльвира Шаяхметова. Шәрык гүзәле Эльвира Шаяхметова. Яромир Казан дәүләт консерваториясының вокал бүлегендә Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты профессор Клара Акрамовна Хайретдинова классында җыр сәнгате серләренә өйрәнә. Әлбәттә, бүген сезгә консерватория классыннан алып килгән җырын җырламаса, бүгенге кичә тулы булмас булыр иде. Сезнең хөкемегезгә рус халык җыры «Ах ты, душечка». Җыр рояльгә кушылып башкарыла. Яромирга ярдәмгә Татьяна Железныхны чакырабыз. Кадерле дуслар, сезнең өчен «Ах ты, душечка». Алкышларны жәлләмибез. Ах ты, душечка, красная девица, мы пойдем с тобой, разгуляемся
девица. Добрый молодец с красной девицей. Яромир, рояльда Татьяна Железных. Билен кысып булган диләр, бигрәк уңган диләр, әллә кайдан күренеп тора, солдатта булган диләр. Комбинезон алган диләр, шинелен салган диләр. Шинелен салса да солдат гадәте калган диләр. Яромир 2011 елда Курган өлкәсенең Шадринск дәүләт педагогика институтын тәмамлап, физкультура укытыш дипломына алу бәхетенә ирешә. Һәм шул ук елны ватан алдындагы изге бурычын үтәргә Россия армиясе сафларына китә. Төньяк Кавказда кайнар нокталарда хезмәт итә. Әмма анда да җыр моңын онытмый, киресенчә үзе дә җырлар яза башлый. Автор башкаручы буларак Мәскәүдә Россиянең Эчке эшләр министрлыгы каршында уздырылган бәйгедә беренче премиягә лаек булып, Россиянең Эчке эшләр министрлыгының дәрәҗәләр китабына җиңүче автор башкаручы итеп теркәлгән. Яромирның бу җыры 3000 экземпляр белән чыгарылган CD-дискларда Россия күләмендә тыңлаучыга барып җиткән. Хәзер менә шушы бәхетле мизгел сезгә дә тәкъдим ителә. Җырның исеме Россия, Яромир сүзләре һәм көе. Җырлый бүгенге кичәнең төп гаепчесе рядовой Яромир. Алкышлар тынмый, кадерле дуслар, солдатыбыз менә чыгып җитәчәк. Рядовой Яромир. Яромир сине зал көтә, сәхнә көтә. Рәхим ит, сәхнәбез түренә. На кого ты, Родина, похожа? На одну из наших матерей. И когда пою я о России, думаю о матери своей. Ты надежда, вера и любовь. Ты Софья и Анастасия. Сколько бы имен я не назвал, общее одно на всех Россия. Это ты в годину лихолетия сыновей звала на смертный бой. Самые великие свершения связаны все, Родина, с тобой. За надежду, веру и любовь, и за Софью и Анастасию поднимались мы с тобой на бой. Защищали мы свою Россию. Много песен о России света, в песнях неба синий ширь полей.
Воспеваю я свою Россию, лучшую из наших матерей. Ты надежда, вера и любовь, ты Софья и Анастасия. Сколько бы имен я не назвал, общее одно на всех Россия. Сколько бы имен я не назвал, общее одно на всех Россия. Автор башкаручы, яш талантлы жырчыбыз Ярамир. Язмышларның шыңгылында калган, күптән сагынылган синең тавыш. Синең тавыш, синең моңлы җырың, мөлдерәмә хисләремдә сагыш. Вакытлар да әллә тукталганмы, гомерләр дә безнең үтмәгәнме? Бишек җыры әсир итте кабат күңелләрне, моңнар көтмәгәндә. Кадерле дуслар, сезнең өчен бишек җыры яңгырый. Ринат Мөслимов сүзләре, Марсель Иванов көе. Сәхнәдә Ярамирның иҗатташ дусты, татар моңы һәм Рәшид Вахапов исемдәге конкурслар лауреаты Сирина Зайнетдинова. Ишек кірдім туған йұртқа, ішінде барда шулай юк. Бұжрағына тұрамача бизер, бишікіне хазиранда юк. Ішін мы бишек быжрасы, матча бизя бызақтырырмы. Ыныклары үшін яңа бишік, әнекей тағын әлек куярмы. Белімеменде қая куйғаннардыр, әткәйәмкәй минде бейбасқаш. Шул бишікні хазір іздеп қарым, вақыт өтіп тағын бір қайтпаш. Үшін тапмай бишік быжрасы, матча бизя бызақтырырмы. Анықлары үшін яңа бишік, әнекей тағын іліп қойырмы. Küçük bala idim əkkəyəmkəy, mine elle artık süygənlər.
Hıcrasından şişip şul bişikne Abıyım aytıp birgenler Işın tatlı bişik bıcrası Maça bize bızaktırır mı? Anıklar üçün yana dişim Enikeyi dağın elep koyar mı? Üçün tatlı bişik bıcrası Maça bize uzaktırır mı? Enikeyi dağını koyar mı? Ярамирнең әнисенә тагын бер кат җылы алкышлар. Рәхмәт. Инде менә хәерле кичләр шушы форсаттан файдаланып, иҗатташ дустымны Ярамирны бүгенге 1000 бәйрәменә беренче тәүге концерты белән чын күңелемнән тәбриклим. Шундый тулы заллар тутырып, Казаныбызның затлы тамашачысына олы рәхмәтем. Бик зур рәхмәт аңа. Инде тагы да матур җырлар, саулык, сәламәтлек аңа. Инде менә матур җәйләргә алга атлап барабыз. Әйдәгез әле пешәнле, өссө көнне искә төшеп, һәм инде хыялланык әле. Җиләкләрем рәхәтләндереп тыңлагыз. Җиләкләр пешкән тулып, өзеп алган җиләкләрем төшәрләр микән сулып. Җиләкләрем, сусылда сөте татлы да, мәхәббәтнең үзе кебек ләззәтле газаплы да. Җиләкләрем, сусылда сөте татлы да, мәхәббәтнең үзе кебек ләззәтле газаплы да. Җиләктәй сула күңелем, суларым кемнәр сибә. Җиләк чаклар үтеп бара, дисәләр дә бик шибә. Җиләкләрем, сусылда сөте татлы да, мәхәббәтнең үзе кебек ләззәтле газаплы да. Җиләкләрем, сусылда сөте татлы да, мәхәббәтнең үзе кебек ләззәтле газаплы да. Yazmışım pişken җиләктәй, кемнәр димезеп алыр. Җиләктәй татлы газапка, кемнәр дим мине салыр. Җиләкләрем, сусылда сөте татлы да,
Мәхәббәтнең үзе кебек ләззәтле газаплы да. Җиләкләрен сусылда сөте татлы да. Мәхәббәтнең үзе кебек ләззәтле газаплы да. Ләззәтле газаплы да. Җиләкләрен сусылда сөте татлы да. Мәхәббәтнең үзе кебек ләззәтле газаплы да. Халыкара конкурслар лауреаты Моңлы сандугачыбыз Сирина Зайнетдинова. Мин бәхетле бүген. Күңелемнән ак чәчәкләр сибәм юлларга. Гашыйк булып яшәү ләззәт икән. Мин бәхетле җирдә сөю барга. Ринат Мөслимов сүзләре, Фирзәр Мортазин көе. Сөю дөньясы җырлый Ярамир. Кышлар үтеп, ямлы язлар җиткәч, солкын йөрәк бәлки җылыныр. Сөю дөньясына юллар тотам, сөйгән ярым бәлки табылыр. Сөю дөньясында барлар гына, ялгызларга анда урын юк. Һәр тарафта гыйшык ут яна, җил давылда сүнмәсен берүк. Сөю дөньясында барлар гына, ялгызларга анда урын юк. Һәр тарафта гыйшык ут яна, җил давылда сүнмәсен берүк. Сөю дөньясына барып җиткәч, кайгы сагышларым оныттым. Синең назларыңнан иркәләнеп, салкын йөрәгемне җылыттым. Сөю дөньясында барлар гына, ялгызларга анда урын юк. Һәр тарафта гыйшык ут яна, җил давылда сүнмәсен берүк. Сөю дөньясында барлар гына, ялгызларга анда урын юк. Һәр тарафта гыйшык ут яна, җил давылда сүнмәсен берүк. Сөю дөньяларын Ходай үзе безнең өчен яраткан бит. Бәхет кошы сөюләрем булып, минем янга үзе кайткан бит. Сөю дөньясында барлар гына, ялгызларга анда урын юк. Һәр тарафта гыйшык ут яна, җил давылда сүнмәсен берүк. Сөю дөньясында барлар гына, ялгызларга анда урын юк. Һәр
жаулдасын мәсен сүйіп Шын бізніңше, матур милли көй дип әллүкині сузған заманнан, жыр тирәли жыйыл татарым дип моң ағыла нурлы Казаннан. Бар дөньядан жинап татар жырын, ул үзендә әвәл туплаган. Сагыш барда күңел буш түгеллә, мөлдерәмә тулы тустаган. Иделләргә чумып исән калган, озын көйләр белән юл алган, язмышының өчен чуалтырга, карурманга кирип югалган. Татарлардан хәбәр килеп тора, киерелгән татар бугазы, кыр казлары кебек моңлы җырлар кайтып җитә илгә бик азы. Айшы язмыш, олы сагыш көйдә, тыяламыни иреннәр, озын көй дип ятып йыладым мин. Аермагыз мине илемнән. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Сәхнәдә Татарстанның халык артисты Фердинанд Салахов. Ярлай киреп киң күкрәгең яңратып Уралның буйларын кайлардагына сайрый сандуғаш собой қайларын дала яз булғаш қайлардағына сайрый сандуғаш собой қайларын дала яз булғаш сандуғаш сандуғаш кетме кетме сандуғаш қанатларың толдырып туған жерні қолдырып бізді туып өстің сен шық суларын іштің сен сандуғаш сандуғаш сен кетесің мен қалам дусларыма жырлар үшін жырыңны отып олам
аваз дуэты Татарстанның халық артисты Фердинанд Саляхов һәм Ярамир. Кадерле дуслар, сез халық җыры Сандугачкай һәм Гөлшат Зайнашева сүзләренә Рөстәм Яхин иҗат иткән Китмә Сандугач җырын тыңладыгыз. Ярамир, менә бүген син мөстәкил үзеңнең мөстәкил рәвештә үзеңнең беренче концертыңны халкыбыз алдында чыгып бик матур башланып китте. Синең алга барасы көннәрнең иң беренче көне бу. Артист буларак. Шуңа күрә безнең халык нечкә күңелле татар халкыбыз бөтен менә дөньядагы барысы да бергә алар бөтенесенең нечкә күңелле кешеләрбез барыбыз да. Шуңа күрә хыянәт итмә халкыңа. Менә бүген син ничек менә гади халык алдында выступать итәсең, чыгыш ясыйсың, җырлыйсың матур иттереп. Менә киләчәк көннәрендә дә бик зур булып үсеп китсәң дә артист булып Ходай ясын сиңа шулай булырга, үзең гади булып кал халык арасында. Менә шуны телим сиңа. Рахмат. Бик зур рәхмәт, кадерле дуслар. Шулай ук Ярамир ярдәм иткән бер аваз дуэты, кадерле тамашачылар. Хөрмәтле дуслар, Ярамир ярдәм иткән ярдәм мәчетеннән килгән вәкилләребезгә сүз бирик әле. Рәхим итегез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Килгән кунаклар, хөрмәтле дин кардәшләребез. Шушы ярдәм мәчете исеменнән Фердинанд абый Саляховка һәм дә Ярамирга рәхмәт хатлары әйтеп укып китәсе иде. Яраткан җырчыбыз, олы йөрәкле мәрхәмәт иясе Фердинанд абый Саляхов һәм Ярамир Россиядә бердән-бер булган ярдәм күрмәүчеләрне укыту үзәге укучыларын зур концертыгызга чакырып, алар өчен, безнең өчен чын бәйрәм ясавыгыз өчен зур рәхмәт әйтәбез. Бу көн безнең күңелләрдә озак сакланыр. Дөньяны күрмәсәк тә, без сезне ишетәбез. Сезнең җырлар безгә көч бирә, сезнең кебек олы йөрәкләр җырчылар күбрәк булса иде. Сезгә иҗади уңышлар, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Сезгә һәр вакытта хәер дәгъда торырбыз. Сезне якын арада ярдәм мәчетендә кунакта көтеп калабыз. Алланың рәхмәтләре яссын. Амин, амин. Амин, әйткән теләкләрегез тормышка ашса иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Бир инде, бир, безгәдер ул, бир. Бир, Алып безгәдер. килгән беләгеңне кире алып төшеп барасың. Бик зур рәхмәт. Кадерле дуслар, сезнең өчен Татарстанның халык артисты Фердинанд Саляхов җырлый. Altın sarı şəkillərini sin tararsın, min ürməm şol, sin tararsın, min ürməm. Dağba minib, daşqa basıb, sini qararsın, min ürməm. Dağba taşık basıp sin qararsın, min kurmam. Sen gerçeğe katadırvan güllerde bulayken şol güllerde bulayken dünya
İyi. Kışıraydı. Ular bulsan bağırkayım ki yana bişmetinle şu ki yana bişmetinle senin utlarını da yanıp dilersen işledim beni senin utlarını da yanam dilersen işledim beni Hop. Yıl gelgen sakırı kuşunum ağı kugi var miken şu ağı kugi var miken uzgan ömür hesap tügel alda ömür var miken uzgan ömür hesap tügel alda ömür var miken alda ömür var miken Көрнеклі дүния шақысы Рамин Ралдан айтқан. Рахмет. Мен келшай. Ақшасы жоқ екенін көрмесінler. Ишеттірігіз, тыңлатығыз мен аның жыран, мен айтам ұл нинди халық деген. Мына ғұмырым бойы, бүгінгі күнде мына шул қадар шоу-шулы концертлар бара, шул қадар үзәклерінде тұрған шоулар бара, еме үзәгізілі. Рахмет Фердинанд, мен ішлей алмаған ішлеп, дүния көлемінде татар халқының ізін ашарда егіз өстіргенің үшін. Бек зор рахмет. Шын мағынасында, стоит мініп, һәм міне, Аллах берса, өзімде шушын дәуам етем. Шушынды егетлеріні, қызларыны өстіріп, халықның ізін көрсетіп, бүтін дүнияға сибілген татар халқын лайықлы орында тұруын дәуам етешекпіз. Рахметінім. Татарстанның халық артистлары Фердинанд Саляхов һәм Миңғыл Абыйғалиев. Қадірлі достар, сіздің үшін келесі жырыбыз. Яшим бит, яшим әлі. Ринат Муслимов сүзлері, Марсель Иванов күйі. Hop. Birəv kitə jir tügərək əylənə Bir qayğını jiŋu bilən ikincisi bəylənə Birəv kitə jir tügərək əylənə Bir qayğını jiŋu bilən ikincisi bəylənə Məşəqqətlər küp bulsa da of deyib etməməli Ağır bulsa da düzəmən yaşaymalı Məşəqqətlər küp bulsa da of deyib etməməli Ağır bulsa da düzəmən yaşaymalı İzli tabıp bula dünyanın yaylı yerin Yaşı aşıp bula turmuşның köpmeslerin İzli tabıp bula dünyanın yaylı yerin Yaşı aşıp bula turmuşның köpmeslerin Məşəqqətlər küp bulsa da of deyib etməməli Ağır bulsa da düzəmən yaşaymalı Məşəqqətlər küp bulsa da of deyib etməməli Ağır bulsa
Kişiler sıfırlanıp karab ne bit yaşidiysin Min taptırlar uğunesin bir günah kılgan için Kişiler sıfırlanıp karab ne bit yaşidiysin Meşakkatler kup bulsa da uf deyip etmemeli Ağır bulsa da düzemen yaşaymalı Meşakkatler kup bulsa da uf deyip etmemeli Ağır bulsa da düzemen yaşaymalı Ağır bulsa da düzemen yaşaymalı yaşaymalı Татарстанның халық артисті Фердинанд Салахов. Бітіріліп, ойнап, ойны күлі, сәхнәгә яшілік келі, Сайраш Бьютиятның қаршалығыз. Театрның сәнгать жетекшісі Тахир Латифуллин. Сайраш Бьютиатры. Театрның сәнгать жетекшісі Тахир Латифуллин. Әфәрин егетләр, қызлар. Қайтам дейсің, юқ иш кеткеніңді, сен хаманда біздің арада. Кетті шул деп жилләр исмәгізлі, қағылмағыз мұңлы яраға. Сағына сені күлдә қыр қазлары, сағына сені көктә турғайлар, сағына сені бідірә ақ қайыннар, шишмә сулар, қырлар, туғайлар. Резида Вәлиева сүзләре Әхмәт Каримов күйі, ауылым таңнары. Сәхнәдә бір аваз дуэты.
Айтам туған яқларыма, Ярке құшылар қайтқанда. Құшылар мұңына қушылып, таңдар сызылып атқанда. Ей ауылым, таңдарыңла, сызылып атулары. Қандоғайтының жұт-жұт етіп, сайрап ұятулары. Ей ауылым, таңдарыңла, сызылып атулары. Қандоғайтының жұт-жұт етіп, сайрап ұятулары. Aramalik işlerinden Çeleter çişme utadır Çeleter çişme buyularında İrkemine kötedir Ey avalım tangarela Sızılıp atları Sandoğaçının şut edip sayrap uyakları Ey avalım tangarela sızılıp atları Sandoğaçının şut edip sayrap uyakları Uçar kuşlar day talpınıp Karşıma gelsen iken Ey avalım tangarınla Sızılıp atları Sandoğaçının şut edip Sayrap uyatları Ey avalım tangarınla Sızılıp atları Sandoğaçının şut edip Sayrap uyatları Ey avalım tangarınla Sızılıp atları Sandoğaçının her tanirden Sayrap uyatları Sandoğaçının her tanirden Sayrap uyatları Халыкара конкурслар лауреаты Ярамир һәм Татарстанның халык артисты Фернанд Салахов бер аваз дуэты. Борчылалар сезнең өчен. Бер аваз дуэты ширли күрмәгез, Аллам сакласын. Соңыннан келген сабан тойы аты кебек бизиләр безне хәзер. Мен беренче килдем. Халык сүзләре Сәүбән Чуганаев көе. Ох, жаным Биби Сара. Ах, жаным Биби Сара, сағынуларға юк чара. Ах, жаным Биби Сара, яшы гомер үтеп бара.
şara. Ah canım bibi sara, sağınularga yok şara. Qorlu başım uyurma, qanatçılarım qara. Qorlu başım uyurma, qanatçılarım qara. Biz yürüyüz kavşağımıca, yaşıl ömür ötüp bara. Canım bibi sara, yaşıl ömür ötüp bara. Ah canım bibi sara, yaşıl ömür ötüp bara. Yana kumer uzak ömür, uzan ömür biçara. Yana kumer uzak ömür, uzan ömür biçara. Uzan ömür teşel tugel, baxtin yuysan nişara. Ah canım bibi sara, baxtin yuysan nişara. Ah canım bibi sara, baxtin yuysan nişara. Кадерле дуслар, сезнең игътибарыгызга халык җырларының тагын берсе Рәфкать җыры. Опа! Hayda dostum olup baram olma koyulan jirge. Hayda dostum olup baram olma koyulan jirge. Niçe jırlamay tüzersen dostlar jıyılgan jirde. Niçe jırlamay tüzersen dostlar jıyılgan jirde. Garmonыңны ойнайсың, өзің нелер ойлайсың. Гарmonыңны ойнайсың, өзің нелер ойлайсың. Яш йөрәкне елкендерген бір матурына ойлаймсың. Яш йөрәкне елкендерген бір матурны ойлаймсың. Ozandan Moskva'nın şaklı yol alsu şeşekli. Ozandan Moskva'nın şaklı yol alsu şeşekli. Ağaçta yaprak şaklı, bizde dostlar şu şaklı. Ağaçta yaprak şaklı, bizde kızlar şu şaklı. Su boyunda susar küple kıyrıklar cıfar kök. Su boyunda susar küple kıyrıklar cıfar kök. Bizine düşmanlar yutar kök, yutalmasılar dostlar kök. Bizine düşmanlar yutar kök, yutalmasılar dostlar kök. Ofta bola, kukta bola, havada bulutlar. Ofta bola, kukta bola, havada bulutlar. Niye diktiz öteyigen bu
bu vakitli minutlar niye tez öteyken bu vakitli minutlar akıllı zita buy kara yırtıp alsan tarkala akıllı zita buy kara yırtıp alsan tarkala sizin bilen uzan minut bizning yırlarda kala sizin bilen uzan minut bizning yırlarda kala Ap-akkına bik vakkına ormanda kuvakkına Ap-akkına bik vakkına ormanda kuvakkına Ayrılabız tutturmayız biz mında kunakkına Ayrılabız tutturmayız biz mında kunakkına Ol direm olganlarga, gül direm olganlarga Ol direm olganlarga, gül direm olganlarga Oğlumdağı kul yavlığın uzatıp barganlarga Oğlumdağı kul yavlığın uzatıp barganlarga Oğlumdağı şikken yavlık uzatıp barganlarga Oğlumdağı kul yavlığın uzatıp kalganlarga Қадірлі достар, сіздің үшін бір аваз дуэт жырлый. Келесі жырыбыз шулай ук татар халық жыры Ахун ауылы күйі. Қадірлі достар, сәхнәдә Татарстанның халық артисты Фердинанд Саляхов һәм аның укучысы, шәкірті Ярамир. Uram kiyi, uram kiyi, uram kiyi bezeneke Uram kiyi, uram kiyi, uram kiyi bezeneke Çıkmasın düşman sözlere, çıksın uze bezeneke Çıkmasın düşman sözlere, çıksın uze bezeneke Biz salay tügüllidik, biz bulay tügüllidik Biz alay tügüllidik, biz bulay tügüllidik Sayramagan sanduk acını sayrata turgan idik Sayramagan sanduk acını sayrata turgan idik var zamanlar Atlarım otlap barsınla, dusların qarab qalsın Atlarım otlap barsınla, dusların qarab qalsın Dusların qarab qalğanda düşman yürəgi yansın Dusların qarab qalğanda düşman yürəgi yansın Atlarını yiyip qoysin, duslar kilgən desinlər Atlarını yiyip qoysin, duslar kilgən desinlər Birgələşik, birgə yaşik, bər tuğanlar desinlər Birgələşik, birgə yaşik, bər tuğanlar desinlər Komsomol xəbərlərin Olğa gülgə bizəgənlər Komsomol xəbərlərin Yaşlı bir o diktiz uza Bilib qal qədərlərin Yaşlı birlər ike kilmi Belgis qədərlərin Bunin odalar ike kilmi Bir avaz dueti.
Киләсе җырыбыз без бүген бергә әле. Асия Юныс сүзләре, Фәрит Хатипов көе. Fani dünya kısa ömür baş belen göz arası Giyip bal yazılar giyesin yollardan barası Bize birlikte yaşayız biz hemen birgeli Sağın onu kanat itip bir kaytırmız eğlenir Bize birlikte yaşayız biz hemen birgeli Sağın onu kanat itip bir kaytırmız eğlenir Jirde ömür, jırlı ömür, girerek tügelelleni Şiirin kalka, oşarız yollarga eğlenip Bize bir jirde yaşayımız biz saman birgeli Sağın onu kanat itip kaytırmız eğlenip Bize birge yaşayımız biz saman birgeli Sağın onu kanat itip bir kaytırmız eğlenip Eğlenip qaytalar qayşandır aytilgan sizlerde. Ла koylarga yazmıştan uzmuşlar yok bizge. Bulbullar yaralgan sayrarga. Ярамир Рәхимит сүз сиңа. Қадірлі достар, рахмет һәр біріңізге, рахмет келген үшін. Мен шундай Фрянтовый әйтмешле аванс берген үшін. Әмма ләкин мен бүтән концертларға тырышырмын. Күбрәк катлырак эшләргә. Һәр кемегез утырган кеше, һәр кемегез белә нәрсә өчен рәхмәт. Барыгызга да рәхмәт. Фердинанд абыйга шулай рәхмәт япсын. Шундай менә зур сәхнәгә чыгару, сезнең каршыгызга чыгару ярдәм итеп һәм уңа исәнлек саулык Алла Тәгалә бирсен, сау сәламәтлек бирсен. Рәхмәт сезгә. Киләсе күршеләргә очрашырга амин язсын. Афәрин. Кадерле дуслар, бүгенге кичәбез менә шулай дип ахырына якынлашты. Бүген кич буе сезнең өчен иҗат иттеләр. Җырчы кызларыбыз Ралина Шәмсетдинова. Татар моңы һәм Рәшид Вахапов исемендәге конкурслар лауреаты Сирина Зәйнетдинова. Биюче кызыбыз Эльвира Шаяхмәтова. Тавыш операторы Александр Королёв. Клавишада Юлия Ахмәддинова. Баяннарда Татарстанның халык артисты Фәрит Хатипов. Һәм татар моңы конкурсы лауреаты Наил Сәгъдиев. Җырлар бизәлешендә Асия Юныс һәм Лена Шагырҗан шигырьләре укылды. Кичәбезне алып бардылар Кәрим Тинчурин исемендәге татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары Артем Пискунов һәм Резида Саляхова. Концертның идея, сценарий авторы һәм режиссеры Татарстанның халык артисты Фердинанд Саляхов. Кадерле дуслар, һәм әлбәттә инде бүгенге очрашуыбызның сәбәпчесе, кичәбезнең хуҗасы, татар моңы конкурсы лауреаты, яшь талантлы җырчыбыз Ярамир! Поет Ярамир, поет Ярамир. Чыннан
Чыннан да поет Яромир. Бу Яромирның бәләкәй чагындагы тавышы иде. Кадерле дуслар, сезнең өчен бүген кич буе Яромир җырлады. Яромир! Таниды ярыстағы бір қош белер күз арасы, киіп қоюлар күлер жоюлардан барасы. Біз әлі бірге яшейміз, біз қаман біргәлі, соңылы бара дейтіп бір қайтыр біз әйләніп. Біз әлі бірге яшейміз, біз қаман біргәлі, соңылы бара дейтіп бір қайтыр біз әйләніп. Кадерле дуслар, без сезгә исәнлек, саулык, тынычлык теләп, сау буллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.